Безне ямьләндереп җибәрсен. Безнең тапшыру дәвам итә. Сез элемтәгә чыга аласыз, телефон номерларыбызны беләсез. Флюра ханым безгә Ульян якларында гомер кичерүче даими тамашачыбыз шалтырата Йосыф әфәнде. Хәзер аның сезгә теләкләре һәм сораулары бар дип әйтә менә мөхәррирләребез. Тыңлап алыйк әле. Мин Ульяновскида эшләдем бит, шуңа күрә. Хәерле иртә, тыңлыйбыз. Исәнмесез, Фәридә. Саулармысыз? Исәнмесез, Флюра ханым һәм Алсу. Сезгә Ульяновскидан Йосыф. Бәйрәм сәламнәре белән сезне котлыймын. Бүген Сабан туйлар сездә һәм бездә Ульяновскида да Сабан туйлар. Мин бик шатмын, Флюра ханым, сезнең белән аралашам. Мин дә 80 нче елларны валяльно-буйльщик комбинатта мастер булып эшләгән идем, насадка цехында. Әйе, анда, анда да без клуб бар. Без дә клубка йөргән идек, художество клубына. Анда йөргән кызлар, җегетләр Габделбәр, Йосыф һәм Илдар иде. Конфетлар куеп йөри идек. Ул чакны безгә әйтәләр иде, шушы Валя Львович комбинаттан чыккан иде, Флюра ханым артистка диеп. Мин алтмышынчы елны киттем шул инде Татваленкадан. Әле киткәнсез. Мин ул чакны җырлап йөрәсез сез, бездән чыккансыз бит сез дә. Мин шатмын шулай. Аннан соң анда Татваленкада бик матур яхшы кешеләр эшләделәр, эшлиләр. Һәм аларга мин сәламнәремне җибәреп каласым килә иде Ульяновск якларыннан Әлфиягә, комендант апаларга, Гөлҗиһан апага һәм Нәзирә апаларга. Рәхмәт, Йосыф әфәнде. Һәрвакыт шулай элемтәдә булыйк. Менә бит тамашачыларыбызның күңелендә дә күпме истәлекләр кузгатканбыз булып чыкты шушы иртәдә. Ульяновск өлкәсендә татар авыллары бик күп бит инде анда, искиткеч инде. Әйе, милләттәшләребез бик активлар анда, Аллага шөкер. Бик сөенеп тыңлыйбыз без дә алардан килгән хатларны да бик игътибар белән тыңлыйбыз. Ә менә алдагысы безнең Аксубай районына юллана. Аксубай районында туып үскән, хәзер Алабугада яшәүче Салих Галимҗан улы һәм Маһинур Закиулла кызы Мингалимовларның бергә гомер итүләренә 50 ел! Сөбханалла! Ярты гасыр пар күгәрченнәрдәй тату яшәп, баһадирдай биш егеткә дөрес тәрбия биреп, авырлыкларга бирешмәскә өйрәттегез. Һәрвакыт ышанычлы, ныклы терәк булдыгыз. Алдагы гомерегезне исәнлек, тигезлек, күңел тынычлыгы белән кадер-хөрмәттә үткәрергә насыйп булсын. Барсы өчен дә Аллаһының рәхмәте яусын сезгә. Ниләр генә узмагандыр сезнең баштан, килмәгәндер нинди генә авырлыклар, сез җиңгәнсез, аерылмый, каерылмый. Сездә шул иң күркәм сыйфат, сабырлык бар. Зур ихтирам белән балаларыгыз. Менә күңел тула. Флюра ханым, менә Йосыф әфәнде дә бик матур истәлекләрне кузгатты. Инде алдагы менә шушы тәбрикләүдә искә алынган гаилә дә бик хөрмәткә лаек гаилә икән. Әйдәгез, безнең шушы иртәдә инде тапшыруыбызны ямьләндереп, сезнең башкарудагы җырны тәкъдим итик тамашачыларыбызга. Аларга да күңелле булыр, үзебез дә бик рәхәтләнеп тыңларбыз. Кырга